Ял көннәрен матурлап, бүгенге тапшыруны башлыйбыз. Аның төп сәбәпчесе Иске Кулатка районы Кирюшкино авылында гомер кичерүче якташыбыз Ибрагимов Махмуд Султанович булыр. Бүген ул үзенең искитмәле матур юбилеен 60 яшь тулу көнен каршылый. Шул форсаттан кадерле тормыш иптәшем, яраткан әтиебез, бабабыз һәм яраткан кодабызны чын күңелдән котлыйсыбыз килә, дип язалар тормыш иптәше Руфия Мөкаддәсовна, кызы Гөлназ, кияве Радик, оныклары Юлия һәм Артур, кызы Римма, кияве Айдар, оныклары Азалия, Альмира, улы Мансур, килене Фәния, оныклары Эльнара, Илнур Ибрагимовлар, кодагылары Румия Аипова һәм Румия Мухаммедова. Безнең кадерле кешебез 1959 елны гади эшчеләр гаиләсендә 6нчы бала булып дөньяга килә. Карында чакта ук аның җанына, туган ягына, авылына карата олы мәхәббәт салынган була. Ул үз гомерен тулаеп авылда яшәүгә багышлый. Колхозда төрле һөнәр иясе булып эшләп йөри. Яшәү дәверендә күп авырлыклар күрергә туры килә аңа. 1980 елның декабрь аенда ул үзенең тормыш иптәшен, әниебез Руфия Мөкаддәсовна белән күркәм гаилә кора һәм матур мәхәббәттә 3 балаларын безне дөньяга тудыра. Бүгенгесе көндә әтиебез 6 онык бабасы булып та шатланып яши. Алар төрле яктан бары тик куандырып кына торалар бабаларын. Сөеклебез, син дөньяның төрле вакытында да, авыр чакта да, шатлыкларда да, гомердә балаларга, хатыныңа сер бирмичә, чын ир-ат сыман кырыш була белеп, гаиләңә бәхет һәм җылылык тантана иттерә алдың. Шуңа күрә дә без барыбыз бергә сиңа рәхмәтле булып яшибез. Ихлас күңелдән олы бәхет теләп, юбилеең белән котлыйбыз. Безнең әти Кулаткада, Кирюшкинада туган. Күп балалы гаиләдә ул 6нчысы булган. Әтиемнең туганнары безгә дә бигрәк якын. Аллага шөкер, яшибез хаклап без туган хакын. Бүген менә кадерлебез 60 яшен тутыра. Мәҗлеснең хуҗасы булып түр башында утыра. Янында гомер юлдашы, хатыны нур тарата. Аны әти хөрмәт итә, аны әти ярата. Ир баш, хатын муен диләр. Тормыш шулай корыла. Муен кайякка караса, баш та шунда борыла. Әти безнең әни белән берсе-берсенә терәк. Ир хатынга, хатын иргә һәр вакытта да кирәк. Авылда ир кеше өчен 70 һөнәр күп түгел, барысын булдыра әтием, һич тынмый аның күңел. Балалар да, оныклар да сездән үрнәк алалар, алар да сезгә иң изге теләкләрдә калалар. Шир сырхаулар синең янга куркып торсын килергә. Язсын 70, 80-не дә, 90-ын да күрергә. Шын күңелдән тәбриклибез, котлы булсын бәйрәмең. Кадерлебез, кабул итче шушы шигырь бәйләмен. Күгәрченнәрдә гөрләшеп, яшәгез бергә-бергә. Безнең әтиле бәхетебез өзелмәсен гомергә. Кадерле Махмуд Султанович, юбилеегыз котлы, мөбарәк булсын. Алда якыннарыгыз сайлаган матур җыр яңгырый. Эй, хәтерсез, мәтрүшкә салырга онытканмын икән. Каршы, картайдың шул инде. Бар иде бит синең дә ут кебек матур чакларың, Табигатьне һәр көне дә җылы аяз тоела. Күңел кояшы әгәр дә сүрелмәгән вакытса, уф, табими, яшәргә дә яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә, кадер кирәк белергә. Уф, табими,
яшәргә дә яшәргә Гомерләр тик бер бирелә Гөрләп кирәк яшәргә Күккә очкан тургайларны Сагынып нигә еларга Янда сандугачлар сайрый Күңелне юатырга Уф, та дими, эх, та дими, яшәргә дә яшәргә Гомерләр тик бер бирелә Кадер кирәк белергә Уф, та дими, эх, та дими, яшәргә дә яшәргә Гомерләр тик бер бирелә Гөрләп кирәк яшәргә Туганнар сау сәләмәт Шул зур байлык дөньяда Ник бейеме юлдырыйк бей Кештер барда җаннарда Уф, та дими, эх, та дими, яшәргә дә яшәргә Гомерләр тик бер бирелә Кадер кирәк белергә Уф, та дими, эх, та дими, яшәргә дә яшәргә Гомерләр тик бер бирелә Гөрләп кирәк яшәргә Уф, та дими, эх, та дими, яшәргә дә яшәргә Гомерләр тик бер бирелә Кадер кирәк белергә Уф, та дими, эх, та дими, яшәргә дә яшәргә Гомерләр тик бер бирелә Гөрләп кирәк яшәргә Гомерләр тик бер бирелә Кадер кирәк белергә Гөрләп кирәк яшәргә Хөрмәтле Махмуд Султанович, безнең почтага килгән хатларны укып, без берне аңладык. Сез бик бәхетле, туганнарга бай булган кеше. 60 яшьлек юбилеегыз белән сезне Ахмеровлар гаиләсе, Риза Мукаддасович, хатыны Румия Махмутовна, кызлары Гөлгенә, кияүләре Рамил, оныклары Айрат һәм Амина, кызлары Гөлия, оныклары Алина бик теләп котларга булдылар. Хөрмәтле кешебез, менә алтын күзләр быел синең истәлекле юбилееңне алып килде. 60 ел бит узып киткән, сизми, сизелми генә. Тормыш юлын синең кебек матур үтәр кем генә. Син бәхетле, гаиләң тигез, инсафлы балаларың, кылган гамәлләре белән кабатлы аталарың, акыллы да, сабыр да син, тыйнак һәм итагатьле, гомерең буйларына сау сәламәт булсаң иде шиксез бәхетле. Кадерле без, син һәр вакыт ярдәм кулы сузарга әзер булган якыныбыз. Акыллы киңәшләрең, җылы сүзең белән күңелләргә дәрт бирә торган дустыбыз да, киләчәктә дә туган кардәшләр булып, бүгенгедәй гөрләшеп, шатлыгын да, сагышын да бүлеп яшәргә язсын иде. Шатлык тулы якты көннәр сиңа гел юлдаш булсын. Бүгенге матур мизгелләр гел кабатланып торсын. Көннәр, айлар, еллар үткән саен, аңлап бу тормышның кадерен, яшисең син балкып кояш сыман, якты бер нур синең гомерең. Бүгенгедәй сөйкемле бул, бүгенгедәй бәхетле бул. Яз яфраклар ярганда да, җәй гөлләре үскәндә дә, көз җилләре искәндә дә, җиргә карлар яуганда да, бүгенгедәй кадерле бул. Бергә булулары бик күңелле, дип җырлыйлар безнең якларда. Аралашып кына, бергә гомер итик әле һаманда. Ходай синең барлык изге теләкләреңә, ниятләреңә дуга кылып амин дисен иде. Ныклы тазалык,
гаилә шатлыгы белән, мул тормышта яшә дигән теләкләрен сезгә Махмуд Солтанович якын кешеләрегез юллыйлар. Һәм әлбәттә, алар сезгә үзләренең музыкаль бүләкләрен дә тапшыралар. Яшьлек ул мизгел генә, башкаларга китеп бара, синсез һәм минсез генә. Күңелдәгесен әйтмисең, мин аны каян белим. Син миңа нәрсә телисең, мин сиңа шуны телим. Мин сезгә бәхет телим. Ямсызлык былай да күп бит, матур сүз генә дәши. Һәр минутның, һәр мизгеленең кадерен белеп яши. Күңелдәгесен әйтмисең, мин аны каян белим. Син миңа нәрсә телисең, мин сиңа шуны телим. Күңелдәгесен әйтмисең, мин аны каян белим. Син миңа нәрсә телисең, мин сиңа шуны телим. Дусларым, мин сезгә табам мәхәббәт телим. Шул кадәр матур дөньяны чүп белән тәмсезләми. Бергә чаклар бик матур бит, юктан да ямсызланми. Күңелдәгесен әйтмисең, мин аны каян белим. Син миңа нәрсә телисең, мин сиңа шуны телим. Күңелдәгесен әйтмисең, мин аны каян белим. Син миңа нәрсә телисең, мин сиңа шуны телим. Син миңа нәрсә телисең, мин сиңа шуны телим. Мин сиңа шуны телим. Чираттагы котлау хаты кабат мөхтәрәм юбиляр Махмуд Солтанович Ибрагимов хөрмәтенә юллана. Бу юлы якыннары Ринат һәм Равилә Ахмеровлар, улы Рамил, килене Гүзәл, кызы Гөлфия, кияве Фәнил Гафуровлар, балалары Рафаэль, Лиана, Юнес һәм Самира кайнар котлауларын җиткерәләр. Безнең якын кешебез таң калырлык, олы ихтирамга лаек булган киң күңелле, олы йөрәкле шәхес. Ул бала чактан ук авыл җирендә яшәп, бүгенгесе көнгә кадәр үз хуҗалыгын алып бара, армый-талмый эшләп килә. Сабырлыгы, тырышлыгы аның эшендә генә түгел, гаиләсендә дә чагыла. Без туганнары эшендә ул бик якын туган булып яши ала. Кадерле без, сиңа тормыш үзе матур юбилей тантанасы бүләк итте. Гомерең сагышсыз җыр булсын алда. Теләгән теләкләрең, хыялларың барысы да чынга ашсын. Онытма, тормышыңның төрле чагында сиңа ярдәм итәрлек без бар. Ерак юлны якын итеп,
килдек бүген авылга. Махмуд абыебыз өчен курыкмыйбыз давылдан. Аны хөрмәт итеп бүген әзерләнгән мул табын. Шушындый матур бәйрәмнәр булырга язсын тагын. Олыларга ихтирамың кире кайтсын үзеңә. Балаларын караңгылык китермәсен йөзеңә. Кайгы, хәсрәт, күңелсезлек бер үк ишек какмасын. Шир, сырхау дигән явызлар сезнең өйне тапмасын. Улыгайган көннәреңдә гаиләң булсын янәшә. Барысына терәк булып һәм кирәк булып яшә. Бәйрәмнәрдә, мәҗлесләрдә җыелык шулай бергә. Туганлык җепләре алда өзелмәсен гомергә. Кадерле Махмуд Султанович, бәйрәм көнегез шатлыкка күмелеп узсын. Аны бизәр өчен якыннарыгыз махсус җыр сайлаган. Әйдәгез бергәләп тыңлыйк әле. Үтіп кеткен яшы ғымыр, әйжілкіне хаманы көңіл. Әлі сиңа шулай қолай, неге ашығасың балай? Туқта, ашықыма син, туқта вақыт сабыр ет. Бектіләсәң өзіңе білән, хәсрәт қайғым алып кет. Туқта, ашықыма син, туқта вақыт сабыр ет. Бектіләсәң өзіңе білән, хәсрәт қайғым алып кет. Яшілкін шәк түгіл көптен, бейді бізден йыллар өткен. Никсен шулай ашығасың, бар сиңа да біраз өткен. Туқта, ашықыма син, туқта вақыт сабыр ет. Бектіләсәң өзіңе білән, хәсрәт қайғым алып кет. Күңелләрдә булгач сафлык, тормыш кучакларына яктык. Рәхәтләнеп яшәр өчен, җай чыгарып тор сине вакыт. Туқта, ашықыма син, туқта вакыт сабыр ет. Бектіләсәң үзеңе белән, хәсрәт кайгым алып кет. Туқта, ашықыма син, туқта вақыт сабыр ет. Бектіләсәң өзіңе белән, хәсрәт кайгым алып кет. Туқта, ашықыма син, туқта вақыт сабыр ет. Бектіләсәң өзіңе белән, хәсрәт кайгым алып кет. Бектіләсәң өзіңе белән, хәсрәт кайгым алып кет. Хәсрәт кайгым алып кет. Олдагы кытлау хаты безгә Новоспасск бистәсеннән килде. Ахмерова Равиля апа һәм Нәби абый язган аны. Кызы Венера, кияве Фәнис Кузяевлар, балалары Лиана һәм Милана,
улы Марат, килене Юлия Ахмеровлар, балалары Элина һәм Аделина шын күңелдән сезне, Махмуд Султанович, бүгенге юбилей белән котлыйлар. Шулай ук Новоспасск бистәсендә гомер кичерүче Гөлсина Панугаева, балалары Гүзәл, Флора һәм Мансур үз гаиләләре белән бик теләп әлеге котлауларга кушылалар. Кадерле кешебез безнең, бүген синең бик матур гомер бәйрәмең, елда кабатланып килгән туган көнең. Бу матур бәйрәмеңдә сиңа һәм гаиләңә дә олы рәхмәтләребезне башлап җиткерәсебез килә. Сез авыр чакларда беренче булып ярдәм кулыгызны сузучы кешеләр безнең. Аллаһ Тәгалә кылган игелекләрегезне меңләтә, яхшылык белән сезгә кайтарсын. Якыныбыз безнең. Шөкер, синең тормышың матур, гаиләң күркәм, бар әйбереңдә бар шикелле. Тик без сиңа теләкләр эзләгәндә иманлы картлык киләчәктә килүен теләргә булдык. Хәләл җефетең белән бергә тигезлектә гомер итегез. Бары матур көннәр алда көтсен. Бәла кайгылар сезне уратып узсын. Октябрь айы башлануга бәйрәм безнең гаиләдә. Абыебыз туган көнен каршылый шул тирәдә. Аңа хәлебездән килсә бирер идек җиһанны, кояштай озын яшәтер идек әле без аны. Аның хылкы бигрәк күркәм, эшләре сыкланырлык, гаиләсе дә таңнар калып үрнәкләргә алырлык. Ихлас йөрәктән исәнлек телибез иң мөһиме. Иминлектә узсын синең алда килер һәр көнең. Кадерле Махмуд Султанович, якыннарыгызның теләкләре тормышка ашсын, алдагы җыр бәйрәмегезне матурласын. Искитмәле матур булып, таңнар ата иртәдә, рөхсәт итче сине дустым, бераз котлап китәргә. Иң мөһиме яше узак, таза сау гына булып, йөзләрең, күзләрең шатлыкка торсын тулып. Туган көнең белән сиңа теләкләр күп теләргә, сине мактар өчен дустым, сүзләр җитмәс сөйләргә. Иң мөһиме яшә җирдә, бәхетле кеше булып, өчен калсын, үзең калсын, күпләргә маяк булып. Иң мөһиме яшә җирдә, бәхетле кеше булып, өчен калсын, үзең калсын, күпләргә маяк булып. Ибрагимов Махмуд Султановичны айрым бер җылы котлау хаты белән Яңа Терешко авылыннан кодалары Күзәевлар гаиләсе,
Şevket İshaqovich hem Alsu Safiyullovna, ullары Фәнис, киленнәре Гөлшат, оныклары Мәрьям һәм Кәрим ихластан кытлыйлар. Кадерле кодабыз, шушы якты мизгелең белән кытлыйбыз. Тормышның иң ямьле чагы, 60 яшь ул аз әле. Алда әле күпме шатлык, күпме бәхет, наз әле. Гомереңнең бу мизгеле туктап бер җырлап алу. Үткәннәргә шөкер итеп, киләчәккә юл салу. Син безнең һәр вакыт булышырга ашкынып торучы, ярдәмчел кодабыз. Синең күңелең һәрберебезгә ачык. Хәтта анда ачулану, әрләнү кебек авыр хисләр гомумән юкта. Син чын мәгънәсендә саф йөрәкле һәм булдыклы ир-егет. Киләчәктә дә шундый булып кал, кадерлебез. Кодабызга 60 яшь, ышанасы да килми. Үзе шибәр, үзе яшь, йөзләре нурлы, киләш, компьютер хата җибәргән. 60 түгел, 30 яшь. Кадерлебез, һич тә күрмә кайгы, белмә хәсрәт, шатлан да син, көл дә син. Мәңге яшь булып торсын йөрәгең, картаюны белмәсен. 100гә хәтле яшә, хәтта 100 дә соңгы чик түгел. Җырдагыча сиңа кыяш гомере тели күңел. Ходай синең барлык изге теләкләреңә амин дисен иде. Без сиңа чын күңелдән бары матур киләчәк телибез дип калалар кодаларыгыз Күзәевлар гаиләсе һәм алар әлбәттә үзләренең музыкаль бүләкләрен дә сезгә багышлыйлар. Yürügen sokmaklarga күптән инде карлар яуган, янып беткән ушакларда тик яшьлегем истә калган. Хәтеремдә яшьлектәге танышулар, очрашулар, таң алдыннан җырлашулар, өйгә тиклем озатулар. Яшьлегемә кайтам әле, бер җырлап узам әле. Йөрәгемнең әрнүләре бәлки басалар әле. Яшьлегемә кайтам әле, бер җырлап узам әле. Йөрәгемнең әрнүләре бәлки басалар әле. Deyip, küttem deyip, әйткән сүзләр кабатланмый. Үтте бит ул дисәләр дә, юк яшьлегем онытылмый. Яшьлегемә кайтам әле, бер җырлап узам әле. Йөрәгемнең әрнүләре бәлки басалар әле. Яшьлегемә кайтам әле, бер җырлап узам әле. Йөрәгемнең әрнүләре бәлки басалар әле. Яшьлегемә кайтам әле, бер җырлап узам әле. Йөрәгемнең әрнүләре бәлки басалар әле. Яшьлегемә кайтам әле, бер җырлап узам әле. Йөрәгемнең әрнүләре бәлки басалар әле. Йөрәгемнең әрнүләре бәлки басалар әле.
Ибрагимов Махмуд Султанович кытлаулар кабул итүне дәвам итә. Бу юлы аны ихластан Иске Кулатка бистәсеннән Шахуддиновлар һәм Альбиковлар гаиләләре, Новоспасск бистәсеннән Альбиковлар һәм Монголовлар гаиләләре, Яңа Дмитриевка авылыннан Рязаповлар һәм Орловлар гаиләләре ихластан кытлыйлар. Махмуд абый шикелле туганнар булу үзе бер горурлык. Ибрагимовларның гомумән гаиләсен без якын туганнар итеп кадерләп яшибез. Бүген бу гаиләдә олы тантана. Махмуд абыебызга 60 яшь тула. Кадерлебез, бу картлык чырыңның әкренләп күзләренә керүне аңлата. Әйе, күзләренә. Уңышларын җыяр вакыт җитте. Бар да булды бу тормышта. Кайгысы да җитәрлек, шатлыгы да. Уңышлары да аның күп булды. Икәү бергә, хатының белән сез барын да булдырып килдегез. Бер ягыгызны яратабыз. Сез Пәйгамбәребез кушкан сөннәтне үтәп, туганлыкны, кардәшлекне онытмый яшисез. Моның әҗер савапларын ике дөньяда да татырга язсын. Кытлы булсын якыныбыз юбилейың, бәхеттә, шатлыкта, бары сөенечле хәбәрләр генә ишетеп яшәргә язсын алда да. Туганнар якын кешеләр, була чын туганнары. Кайгыда да, шатлыкта да ташламый торганнары. Әти туганнары була, әнинең туганнары, Нәсир агачын тармаклый аларның балалары. Махмуд абый, тагын бер кат кытлы булсын бәйрәмең, кабул итеп алчы бездән шушы шигырь бәйләмен. Ике ара мәхәббәте бер кайчан сүрелмәсен. Безнең туганлык җипләре нык булсын, өзелмәсен. Хөрмәтле Махмуд Султанович, якыннарыгыз юллаган теләкләр чынга ашсын, бәйрәм иртәгезне алдагы җыр матурласын. Ömrün uzun bulasın, her günü beyram iterlik, paralesini de buysun. Gün ışığıştan kıyaşığa, kışıp sine nurları, kışa kışa yaktırtalar, sin yaşisi yıllarını. Gün ışığıştan kıyaşığa, kışıp sine nurları, kışa kışa yaktırtalar, sin yaşisi yıllarını. Buysun derse o akıllı da, şellemegen hışkıday. Bu bulgar zamanada, işlerin varsın onay. Gün ışığıştan kıyaşığa, kışıp sine nurları, kışa kışa yaktırtalar, sin yaşisi yıllarını. Gün ışığıştan kıyaşığa, kışıp sine nurları, kışa kışa yaktırtalar, sin yaşisi yıllarını. Dost işlerin, tuğanların, şatlanıp ala telege. Yaşa şulay soplandırıp, örnek bulup her kimige. Işığıştan kıyaşığa, kışıp sine nurları, kışa kışa yaktırtalar, sin yaşisi yıllarını. Işığıştan kıyaşığa, kışıp sine nurları, kışa kışa yaktırtalar, sin yaşisi yıllarını. Işığıştan kıyaşığa, kışıp sine nurları, kışa kışa yaktırtalar, sin yaşisi yıllarını.
Kuşa kuşa yaktırtalar Sin yaşisi yıllarını Sin yaşisi yıllarını